Бу сүзгә барсы да сыйган. Җырлап торган телем дә, иң изге динем дә, карурманнарның бетмәс сагышы, чишмәләрнең дәртле агышы, сабан туйларда томырылып атлар чабышы, кылганнарыбызның ашыга-ашыга мәңгелеккә китеп барышы. Милләтем, татар халкы! Ул да бит син! Милләтем, татар халкы! Бу сүздә гасырлар тетрәве, Күкләрдән иңгән алтын тарих. Милләтем! Кемне сакларга, кемгә хезмәт итәргә? Үземнән соң нинди тел, нинди нәсел? Нәрсә калдыруым безгә үткәннәрдән изге амәнәт. Милләтем, татар халкы, синең язмышың күкләрдә язылган, ә җирдә без, синең газиз балаларың. Без беләбез, син яшәсәң, без яшәрбез. Без яшәсәк, син дә яшәрсең, милләтем, татар халкы.